һәрберебез безнең Казанда кайныйбыз, тиражны җыярга тырышабыз, таратырга тырышабыз. Һәм инде безнең кебек үк сез дә шулай ук эшлисездер, ләкин бераз гына үзенчәлекләре бардыр дип ышанам, уйлыймын. Яңарыш газетасы ул 30 еллык газета. Газетабызның беренче көннән үк инде безнең менә шушы альтернатив подпискага нигез салынган дип әйтергә хукукым бар. Чөнки газета бюджетка кергәнче беренче саннары чыккачтан ук газета кулдан кулга ничек кешегә барып ирешкән, шул ук менә шушы альтернатив подписка буенча. Анда безнең 5-6 кеше иде газетаны тараткан вакытта, аның тиражы да күп түгел иде. Һәм менә шушы нигез салучылар безнең альтернатив подпискага әле дә исән, Аллага шөкер, һәм без аларның тәҗрибәсен бераз гына киңәйттек, зурайттык, масштабын арттырдык. Бүгенге көндә 60-ка якын ноктабыз бар. Бу республика буенча бер Ижау шәһәрендә генә түгел. Бу 60-ка якын ноктаның күпчелеге безнең Татар базары бистәсе дигән безнең Ленин районында бер микрорайон бар. Шушы микрорайонда. Ни өчен шунда? Чөнки менә шушы газетабызга нигез салынган вакытта безнең шушы Мәскәү округы дип йөртәбез инде Татар базары бистәсендә Дәүләт Советы депутаты бер урыс кешесе иде инде ул безнең газетабызга бик нык ярдәм итте. Һәм менә шушы ярдәме аның ничек булды? Газетабызны күпләп сатып алды һәм шушы районда яшәүче үзенең сайлап алучыларына таратты. Бушка һәрбер сайлап алучысына. Менә ул газетаны сайлап алучыларына тараткан вакытта ул инде үзенең урам комитеты рәисләре аша эшләде моны. Мәсәлән, бу урамда 100 кешегә тараттылар, бу урамда 50 кешегә тараттылар, мысында шулай ук 50 кешегә. Урам комитеты рәисләре. Ләкин андый вакытлар бетте, депутатларның акчасы бетте, тора бара, депутатлар да алышынды, безнең инде бушка яздыручыбыз калмады. Урам комитетлары рәисләренең без инде кемнәр икәнен якынча беләбез, алар белән элемтәне ничек булдырырга дигән сорауны куйдык һәм үзебез инде шушы округ буенча йөреп чыгып, берсе беләләр, без алар белән элемтәне булдырдык, аларны җыеп алдык, урам комитеты рәисләрен, һәм инде үзебезнең газетаны таратуны, оештыруны сорадык инде үтенеп, чөнки башкача юл юк иде. Ул безнең шушы микрорайонда гына 600-гә якын кеше газетаны алдыручы. Бу санны югалтсак, біз аларны почта аша берничек тә яздырып ала алмыйдык. Аллага шөкер, безне аңладылар шушы урам комитеты рәисләре, урыслар булсалар да, удмуртлар булсалар да, иң беренче безнең үрнәк күрсәтте урыс хатыны. Ул кайбер татарлар икеләнеп торган вакытта да йөрисе бар, бушка ничек таратырга, моңа хәтле таратканнар, депутат аларга ничәдер тиен акча биргән газета өчен. Редакциянең әлбәттә аның хәтле бирергә мөмкинлеге юк иде. Без, мәсәлән, бүгенге көндә 400 сум каталог бәясе булса, без инде 460 дип куйдык, 60 тәңкә бирәбез бер газеттан бүгенге көндә. Ул инде 60 тәңкә бер елга 52 санга тараткан вакытта 1 сум дигән сүз. 1 сумда ничәдер тиен инде. 1 сумга газетаны таратып йөрү инде ул әлбәттә акча түгел. Bir künni alasың да, ул ипигә bir кіріп шықсаң, 2 ипи алырга гына бәлки җитә торгандыр инде 1 ипи алырга. Ләкин инде аның кәҗәсе түгел мәзәге кыйммәт дигәндәй, без менә шушы үлешкомнар белән элемтәбезне булдырып, аларга безнең газетада бит инде белдерүләр чыга, афишалар чыга, без ул афишаларны бушлай аларга ниләрне афишалардан алган билетларны бартыр белән билетлар алабыз, акча белән түгел, һәм бу билетларны шушы газетаны таратучыларга бүләк итәбез. Алар аңа бик шат булып концертка баралар, чөнки концерт бәяләре кыйммәт. Шушы билетлар өчен генә булса да, алар газетага яздыралар. Шакырып бәйрәмнәрдә кунак итәбез. Аларга бүләкләр өләшәбез. Бүләкләрне тагын кайналасыз дисез инде, тагын шул актив спонсорлардан кем чәчәк бирә, кем конфет бирә. Шулай итеп өстәлләр җыеп, аларны майлыйбыз. Чөнки майламасаң, арба да тәгәрәми. Әзрәк кенә күңелләрен күргәч, алар инде бик шат булып кайтып китәләр. Рәхмәтләр әйтеп, тагын яздырабыз инде дип, әле менә өлкәннәр көне уңаеннан җыеп, алар белән
очрашып, максатлар куеп таралыштык. Андый мәҗлесләргә безнең инде шулай ук 50ләп кеше җыела. Барсы да киләлмәсәләр дә, килмәгәннәрнең дә күңелләрен күрәбез инде. Мысы улишкомнар белән эш булды, әйе. Шулай ук мәчетләр белән эшлибез. Мәчетебез белән эшләү инде мөфтият аркылы бара. Мөфтият безнең газетаны үзе дә яздыра, бушка садака иттереп, мөхтаҗларга таратуны оештырабыз. Бүгенге көндә 300 газетаны мөфтият яздыра, һәм инде biz аларны, бу газеталарны мәчетләр аша таратабыз. 32 мәчет бар, 32 мәчеткә кайда күп халык яши, татарлар укырлык, шулай итеп өләшәбез. Бу газеталарны имамнар килеп китәләр, алар мәчеткә киләләр укуларга килгәннән соң алып китәләр. Әгәр дә инде килүләре күренмәсә, без үзебез җибәрәбез, үзебезнең нокталар аша шулай ук. Безгә газетаны таратырга İçtimai оешмаларның җитәкчеләре ярдәм итәләр. Без алар белән һәрвакыт элемтәдә, һәрбер районда, һәрбер авылда безнең иҗтимагый оешмаларның бүлекләре бар. Һәм шушы оешма җитәкчеләре белән без шулай ук һәр елга берничә тапкыр җыелып, газетага яздыру буенча сөйләшәбез. Аларга бурычлар куела. Сез почта элемтә бүлекләре белән сөйләшеп чыктыгызмы әле? Сезнең авылда ничә кеше язылган? Без почтадан сорыйбыз. Менә 15 кешегез язылган. Бу узган ел 15 кешегез дә язылды әле киләсе елга дип. Алар үзләренең элемтә бүлекләре аша инде тикшереп белешеп торалар һәм язылмаган булсалар, исән булсалар ул кешеләр аларны яздыралар. Әлбәттә, менә үзебезнең ноктадагы кешеләр белән сөйләшкән вакытта алар инде берәм-берәм безгә квитанцияләрне китерә башладылар. Өлкән буын үлеп китә, менә бер ноктада гына безнең 7 кеше үлгән. Ел дәвамында. Инде кимеп бетәрләр дип әйткән идем дип борчылып сөйләде безнең шушы апабыз. Тутырдык, Аллага шөкер, әле 4 кешегә арттырдым ди. 7 сүлсә дә менә 4гә арттырган. Без инде шатландык, бөтен ноктада да шулай булса иде дип. Безнең укытучылар, тәрбиячеләр белән эш шулай ук тыгыз бара. Алар белән ничек эшлибез? Газетабызда Алтын йомгак сәхифәсе бар. Шушы Алтын йомгак сәхифәсендә без һәрбер мәктәптәге татар балаларын, татар телен укытыла торган балалар белән элемтәне булдырабыз. Укытучылар балалар белән иншалар язалар, шигырьләр язалар. Алар инде бик игътибарга лаеклы да түгел. Шул минем дустым, бүртаяклы дустым дигән кебек, инде мин әнине яратам дигән кебек. Ләкин аларга менә шушы 3-4 җөмләле үзләренең язмасы чыгуы бик әйе, фамилиясын күрү, әбисе өчен дә, әтисе өчен дә бик кадерле. Менә шул язмаларны булса да бирәбез һәм инде аларның газетага язылуларын таләп итәбез. Балалар язылалар, татар сыйныфлары булган мәктәпләрдә җайлырак эш бара, татар сыйныфлары булмаган мәктәпләрдә без инде шулай ук менә улишкомнар аша эшлибез дигән идем. Әлбәттә, улишком булмаган урамнарда бар, күп катлы йортларда яшәүчеләр. Андыйлары белән дә эшлибез. Аларның әбиләр безнең шул якта тора торган, мәсәлән, Иман Нуры мәчетебез бар безнең автозавод ягында, күп катлы йортларында. Безнең анда актив апаларыбыз бар. Ул әбиләр бит инде шул йортлардан килеп җириләр. Без алар белән эшлибез, алар яздыралар һәм инде кайда уңайлы, мәчеттән алырга уңайлымы, мәктәптән алырга уңайлымы, шунда илтеп бирәбез газетаны. Безнең менә бер Гүсәрия апа дигән апабыз бар. Бу мәктәптә атышлар булганнан соң әле мәктәпләребезне ябып бетерделәр бит инде, кыймаларга урап бетерделәр, йозаклар куеп бетерделәр. Нишләрбез инде дигән идек. Һаман да менә шушы актив апалар аркасында әле нокталарыбыз сакланып калды. Директорлар белән уртак тел табылды. Безнең балаларны кертергә, әбиләрне, бабайларны кертергә рөхсәт алдык берничә мәктәптән. Инде эшмәкәрләр белән дә актив эшлибез. Милли җанлы эшмәкәрләребез бар. Бөтен Татар конгрессына бик зур рәхмәт. Авыл эшмәкәрләрендә мондый бизнесменнарны да чакырып торасыз бит инде. Менә бу җыеннарга без теләсә кемне җибәрмибез. Милли тормышта актив катнашкан, сабантуйларга өлеш керткән, газетага язылуга өлеш керткән, кем ничә газетка яздырырга
өлеш керткән, берсенеке 50 икән, берсенеке 100 анса, аннан да арттырып яздыручысы да бар. Менә аларны гына без шундый җыеннарга җибәрергә тырышабыз. Алар инде кайткачтын тагын да канатланып кайталар. 2нче елга Сабан туйга да ярдәмнәрен күрсәтәләр, газетка да яздырырга каршы түгелләр. Мысы бушлай яздыру турында бара, чөнки алар шушы газета өчен акчаларын бирәләр. Ул газетаны без шулай ук үзебезнең активистлар аша белгән җиргә генә, белгән кешеләргә генә таратабыз. Теләсә кайда алып барып ыргытмыйбыз. Чөнки андый бузган вакытта инде аның кадере бетә. Без инде мондый газеталарны Центр социального обслуживания теге өлкән яшьтәге кешеләр бара торган центрларга күбрәк бирергә тырышабыз. Безнең газетаны белмәгән, ишетмәгән кешеләргә. Алар инде һәм инде бу нукталарны алыштырырга да тырышабыз, чөнки бүген бер кеше алса, иртәгә икенче кеше алса бу газетаны, газета турында күбрәк беләчәкләр һәм язылырга тиеш. Моңа язылырга мөмкин икән бит дип уйласыннар дигән максат белән. Һәрбер газетаның почмагында безнең һәрбер санда диярлек газетага язылу турында мәгълүмат бар. Шушы җирдә язылырга мөмкин, шушы телефон буенча шалтыратырга мөмкин дип теге язылу кампаниясендә генә түгел. Әгәр дә газетаны беренче тапкыр кулына алган кеше укый икән, ул аны кайдан алырга мөмкин икәнен белсен өчен. Менә шундый юллар, без инде һәр вакытта да юлда Удмуртияны айкап чыгабыз ел дәвамында. Аллага шөкер безнең телевизион менә ТВ тапшыруларны алып баручы Фәнзиләдә, Хәмидәдә безнең Нәзир белән Эльвира ТВ тапшырулар булу, менә газетаны таратуга шулай ук зур ягынты ясый, чөнки без инде кайда гына нинди генә очрашуга бармыйк, аларны эндәшәбез, алар белән бергә барабыз. Инде гади кеше үзен күрә икән телевизордан, тапшырудан, инде аның тагын күңеле үсә. Без бит инде бергә барабыз, яңарыш турында сөйлибез. Яңарышны укыйсыңмы дигән сорауны бирми калмыйбыз. Һәрберсенә шушы сорауны бирәбез. Аллага шөкер, менә шушы бергә булуыбыз аркасында эшебез әкрен булса да бара. Үзебезнең тиражыбызны саклап калабыз. Минем Рәмзиягә сорау бар, может аңлап җиткәнмәгәнмендер. Менә бу Уличкомда йөрүче таратучылар, алар акчаны ничә итеп алалар ул әбиләрдән? Менә язылучылардан һәм сезгә ничек тапшыралар? Без квитанцияны бирәбез аларга, газетаның хакын әйтәбез. Мәсәлән, бу ел 460 сум сезнең аша язылу. Алар 460 сумга квитанция белән. Ярты елга 460. Бер елга. Бер елга. Алар үзебезнең нукта аша безнең шулай 300 га төшә. Да. Шуннан ул әбиләргә ничек итеп газетаны итеп бирәсез? Газета безнең водитель бар, Аллага шөкер, менә четверг көнне һәм җомга көнне безнең водитель шушы газетаны тарату белән генә шөгыльләнә. Иртән полиграфтан ала. Ул һәрбер әбигә, һәрбер апага үзенең өенә итеп бирә бу газетаны. Шушы район буенча җөреп чыга.